Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Здравствуйте, дорогие альметьевцы. Рад всех приветствовать. Первый эфир после новогодних праздников. Район башлыгы туры эфирында актуаль мәсьәләләр күтәрде. Сезне чын күңелдән профессиональ бәйрәм белән котлыйм. Алар законнарның үтәлешен 300 ел күзәтәләр. Азнакайда бүген иң алдынгы яхшы укучы олимпиадларда җиңүче балаларны зурлыйлар. Азнакайда кышкы елларда бер генә сабый да игътибардан читтә калмады. Тожлы вируска каршы вакцинация һәм ишек алларын чистарту. Район башлыгы Тимур Нагумановның Instagram аккаунтында узган чираттагы туры эфирының төп темалары әнә шулар булды. Тулырак алдагы минутларда. Здравствуйте, дорогие альметьевцы. Рад всех приветствовать. Первый эфир после новогодних праздников. Район башлыгы үз аккаунтында уздырган эфирда төп темаларның берсе тожлы вирус хакында мәгълүмат. Тимур Нагуманов тагын бер кат вируска каршы көрәшнең нәтиҗәле ысулы вакцинация булуын искәртте. Бүгенге көндә районда вакцинацияләнергә тиешле 18 яшьтән өлкәнрәк кешеләрнең гомуми саны 128 меңнән артып киткән. Кемнәр әле өлгермәгән вакцинацияны калабыз хастаханәләрендә, поликлиникаларда, прививка өчен билгеләнгән махсус нукталарда эшләргә булуын ассызыклады. Продолжается вакцинация старшего поколения. Если, скажем так, Өлкән буынны вакцинацияләү дәвам итә. Әгәр уртача яшь бу 18 яшьтән алып 60 яшькә кадәр кешеләр төп массада вакцинация узса, өлкән буын соңга кала. Аларның прививкалар проценты якынча 65% тәшкил итә. опаздывает, и процент привитых там примерно 65%. Район башлыгы ишегалды территориясен кардан чистарту идарәче компаниянең җаваплылыгы дип искәртте. Әгәр мөрәҗәгать иткәндә сезгә аңлаешлы җавап бирелмәсә, безгә тиешле инстанцияләргә мөрәҗәгать итә аласыз, диде ул. Шәхси секторда карны шәһәр компанияләре чистарта. Яңа елның чираттагы яңалыгы калабызда гадәти булмаган проект белән бәйле. Театр үзәкләре һәм югары уку йортлары студентлары әлмәтләр өчен мин булган шәһәр театр лабораториясен уздырачаклар. Бу хакта туры эфирның икенче өлешендә проектның продюсеры Эльвира Галиева сөйләде. Хәзерге вакытта теләүчеләр өчен гаризалар кабул итү башланды. Ул 17 гыйнварга кадәр дәвам итәчәк. Лабораториядә катнашу бушлай. Бартик сылтама буенча гариза тутырырга гына кирәк. Проектта теләгән һәркем катнаша ала. Театр тәҗрибәсе мөһим түгел. Иң мөһиме катнашучыга 18 яшь тулсын һәм ул әлмәттән булсын. Проектның финанс ярдәмен Татнефть хәйрия фонды тәэмин итә. Бу хакта тулырак яңалыклар вакытының алдагы чыгарылышларында карый алачаксыз. 12 гыйнварда прокуратура хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Районыбызда законнарның хокукый тәртипнең үтәлешенә үзләреннән лаеклы өлеш кертүчеләр турында тулырак алдагы материалда. Россия прокуратурасының тарихы 1722 елның 12 гыйнварында Петр I указы белән башлана. Император Сенатның беренче генерал прокуроры итеп Павел Ягужинскийны билгели. Прокуратура император исеменнән дәүләт учреждениеләренең эшенә һәм дәүләт карарларының үтәлешенә һәрдаим күзәтчелек оештыру, җирле законнарның империянекенә тәңгәл килүен һәм хакимияттә утырудан законсыз файдалануга каршы көрәш максатында оештырыла. Ул бүген дә шул функцияләрне үти, ягъни законлылык, гаделлек һәм хокук тәртибе принципларын яклый. Работа прокуратуры – это многогранная работа, она не только... Прокуратура эше күп кырлы эш. Ул кабинетта эшләү генә түгел. Бу гомуми юрисдикция судында шәһәр гаепләүдә, бу күчмә тикшерүләрдә, хәлакәт булган урыннарга чыгуларда. Шуңа күрә тагын бер кат кабатлыйм. Безнең эш күп кырлы. Прокурор бөтен җирдә дә. Поэтому, как я еще раз говорю, работа многогранная и прокурор везде. Һәр прокурорның үз эш участогы бар. Игорь Дмитриевич бәлик булмаганнар һәм яшьләр турындагы законнарның үтәлешен күзәтчелек итү өчен җаваплы. Аның бурычлары күп. Шундыйларның берсе интернет челтәрен даими мониторинглау һәм АУЕ дип исемләнгән деструктив сайтларны ачыклау. Алга таба ул мондый сайтларны блокировкалау өчен судка гариза бирә. 2021 елда мондый дәгъвалар 21 булган. Прокурорның барлык дәгъвалары шәһәр суды тарафыннан канәгатьләндерелгән. Әлеге сайтлар ябылган һәм әйтүе буенча бу эшнең башыгына. Помимо таких вот сайтов, которые я... Моннан тыш мин билгеләгән сайтлардан кала башка проблемалар да бар. Балалар порнографиясен, бузыклыкны пропагандалаучы сайтлар. Мондый сайтларда кызганычка каршы интернет челтәрендә бик күп. Шуңа күрә аларны блокировкалау эше алып барыла. Блокировки именно и таких сайтов.
2021 елда балалар бакчаларында һәм мәктәпләрдә капиталь ремонтның тиешле дәрәҗәдә башкарылуы турында тикшерүләр үткәрелде. 15 хокук бозу очрагы ачыкланды. Ятим балаларның торак хокукларын яклау буенча прокуратураның 28 дәгъвасы канәгатьләндерелде. 9 ятим бала торак алды. Бәлик булмаганнар һәм яшьләр турындагы законнарның үтәлешен күзәтү өлешендә 335 тәртип бозу очрагы ачыкланган. 2 суицидка омтылу эшләре буенча җентекле тикшерүләр үткәрелгән. Альбина Исхакова билгеләп үткәнчә, 2020 елда гражданнардан 2551 мөрәҗәгать килгән булса, 2021 елда аларның саны 3000-нән артык булган. Доверие населения в прокуратуре не ослабло, а только увеличилось. Люди сюда приходят для получения консультаций бесплатных. Алар киләчәктә дә хокук саклау, террорчылыкка юл куймау, гражданнарның мәнфәгатьләрен яклау төп бурычларның берсе булып калыр дип өметләнәләр. Хөрмәтле хезмәттәшләр, ветераннар, сезне чын күңелдән профессиональ бәйрәм белән котлыйм, тәбрик итәм. Сезгә исәнлек, саулык, озын гомер, бәхетле тормыш, алдагы көннәрдә профессиональ уңышлар телим. Желаю всем сотрудникам и ветеранам крепкого здоровья, счастья, благополучия и дальнейшей плодотворной работы на благо Отечества. Инде кыш айына атлап кергәннән бирле Азнакайда балалар өчен һәр көн чыршы бәйрәмнәре уздырылып тора. Тылсымлы Яңа ел чорында районның бер генә сабые да игътибардан читтә калмый. Мондый чараларның кайберләре хакында хәбәрчебез Илмир Шәрифуллина. Кыш бабай һәм кар кызы катнашындагы чыршылы тамашада бүген Азнакай районының 100 укучысы катнаша. Шундый бәйрәмнәрнең берсе сәләтле балалар өчен оештырылды. Район башлыгы Марсель Шайдуллин укучыларны бәйрәм белән котлап изге теләкләрен җиткерде, бүләкләр тапшырды. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле балалар. Вы наше будущее, вы наша надежда, вы наша гордость. Чыршы бәйрәмендә катнашкан һәр укучыга премия һәм бүләк тапшырылды. Безнең инде районда бик күп сәләтле балалар, ул балалар сәләтле әйбәт укыйлар, спортта да, культурада да сәләтле балалар. Бәйрәмнең чираттагысы район шәһәр мәдәният йортында физик мөмкинлекләре чикле балалар өчен оештырылды. Анда район башлыгы Марсель Шайдуллин, республика инвалидларының физкультура спорт җәмгыяте рәисе Фәридә Сафиуллина, 4 тапкыр паралимпиада уеннарында катнашып, алтын, көмеш медальләр яулаган Ирина Полякова да катнашты. Әйе, чыннан да мөгъҗизалы тылсымлы чор бу. Купшы чыршы, кыш бабай һәм кар кызы, күп бүләкләр, күңелле тамаша, булар барысы да балаларның һәм әти-әниләрнең күңеленә хуш килде. Шәһәр администрациясына барлык әти-әниләр исеменнән зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Һәр даим ярдәм итеп торуыгыз өчен, безгә менә шундый матур бәйрәмнәр оештыруыгыз өчен зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Минем бүген кәефем бик яхшы. Барлык кешеләрне дә Яңа ел бәйрәме белән тәбрик итәм. Авырмагыз, теләгән барлык теләкләрегез тормышка ашсын. Кичә кунакларының берсе Ирина Полякова. Ул 2 аягында югалтса да, рухи һәм физик көч табып спорт белән шөгыльләнә. Ил күләм һәм дөнья күләм җиңүләр яулый. Балалар бик тырыш, әлбәттә бик тырышып спорт белән шөгыльләнәләр. Республика күләмендә беренче урыннарны яулыйлар. Монда әлбәттә әти-әниләрнең дә өлеше зур. Алар балаларына бик нык ярдәм итәләр. Шәһәрнең мәдәни үзәгендә уздырылган чыршы бәйрәме ятим балалар хөрмәтенә булды. Анда район башлыгы Марсель Шайдуллин белән бергә Россия Федерациясының Дәүләт Советы депутаты Азат Ягафәров та катнашты. Я хотел бы, чтобы удача всегда улыбалась, чтобы они... Һәммәгезгә дә уңышлар, якты киләчәк телим. Әти-әниләрегезне тыңлагыз, әти-әниләрегездән үрнәк алыгыз, бәхетле булыгыз. Балалар мәдәният хезмәткәрләре әзерләгән чыршы яны тамашасын яратып кабул иттеләр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. Это была моей мечтой с раннего детства. Якташыбыз Англиянең Челси профессиональ футбол клубына чакырылган. Хоккейчылар Әлмәт бозында очрашты. Баланың шәхсен һәр яклап үстерү мөһим. Реклама тиз ачак, безнең белән калыгыз. Якташыбыз Англиянең Челси профессиональ футбол клубына чакырылган. Куланда эләгүче беренче Россия кызы. Алсу Абдуллина Актүбә бистәсендә туып үсә. Абыйсы белән бергә урам футболыннан башланган Азнакай районы кызы 2 гыйнвардан Лондонда шөгыльләнә. Халыкара абруйга ия булган 20 яшьлек футболчы кыз һәм аның уңыш юлы турында Лина Хәсәншина.
Ақтөбе кызы Алсу Абдуллина 6 яшьтән футбол белән шөгыльләнә башлый. 14 ел эчендә кыз Россиянең җыелма команда составында уйный. Күптән түгел аны Лондонның Челсиына чакыралар. 2021 елда Суперкубок һәм Кубок России иясе Суперлига чемпионы булган Алсу Абдуллина белән Әлмәтнең Алан манежында булган мастер-класста очрашып аралаша алдык. Анда спортчы футбол буенча спорт мәктәбендә шөгыльләнүче кызлар өчен ачык тренировка уздырды. Алсу Абдуллинаның уңышы сихри әкият кебек. Сәләтле спортчы Англия клубыннан тыш Бавария, Италиядән да тәкъдимнәр ала. Эмоции, конечно же, радостные. Это было моей мечтой с раннего детства. Играть в Европе и еще тем более в таком большом клубе. Очень положительные эмоции, да. Челси җирле Суперлигада 4 җиңү иясе булган Англиянең иң титуллы хатын-кызлар командасы клубы. Бирегә эләгү өчен профессионал булырга кирәклеген әйтеп тору артык булыр. Әлбәттә, башка уенчылар кебек Алсуга да бу җиңүләрдән килгән уңыш түгел. Аның артында көнне-төнгә ялгаган тренировкалар, әти-әнисенең зур тырышлыгы ята. Инде каршы булмады канарга. Шуга инде үзенең талантларын күрсәтә инде аннары шулай инде тренировкаларга йөрттем үзем дә кайсы вакытны мин булганда бабай йөртте Әлмәткә аннары Шолыга чакырдылар уйнап йөрде менә шулай инде үсә үзенең талантларын күтәреп Москвага чакырдылар инде апардык Мәскәүгә. Алсу Абдуллина футбол белән 6 яшьтән шөгыльләнә. Ақтөбе футбол секциясында кызлар командасы булмау сәбәпле үз яшендәге 2001 елга һәм 2000 елга малайлар белән уйный. Начиналось все во дворе с мальчиками. Брат мой старший привил любовь к футболу, так как я с ним все детство проводила вместе с мальчиками. Вот. Потом начала ходить на секцию футбольную, тоже с мальчиками, ездить на различные соревнования. И затем меня пригласили в Альметьевск юность, была команда девочек. Сәләтле кызны башта Әлмәтнең кызлар командасына чакыралар, аннан Йоршалының строитель командасында уйный. 14 яшькә кадәр Ақтөбе кызы Татарстан өчен уйный. Республикабыз тренерлары кызның максатчанлыгын күреп, хыяллары зурдан булуын аңлап, Мәскәүнең Чертановысына сайлап алу уеннарына алып баралар. Анда да Алсуның дәрәҗәсен югары бәялиләр. Чертановда шунда укыды ул. Анда общеобразовательный үзләренең школлары, ул инде шутлана как бы самый инде әйбәт школа, мәктәп Россиядә спорт школа динде. Шунда инде ул анда беренче тренер аны без апарган, анарга рәхмәт Бикейкина Татьяна Никитична. Алар инде ул күрде дә сразу беренче көннән инде карады да тренировкада әйтте инде ул менә алып калам диде. Шулай итеп, 2015 елда Алсу Абдуллина ел сайын хатын-кызлар һәм ир-атлар футбол уенчыларын чыгара торган Чертаново клубы әгъзасына әверелә. 2 елдан 16 яшьлек футболчы кыз беренче тапкыр илебез җыелма командасы өчен уйный. 2020 елдан якташ спортчыбыз Мәскәүнең Локомотивы өчен чыгыш ясый һәм команда белән бергә илебез чемпионы була. Ел башыннан исә якташыбызның 2 ел ярымга сузылачак Челси белән контракты башланды. Уңышлар сиңа, Алсу. Лина Хәсәншина, Руслан Хамзин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Нефтяник Перимнең молот командасы белән агымдагы чемпионатта инде очрашкан иде. Перимдә Әлмәт хоккейчылары буллетлар буенча 2-3 нәтиҗәсе белән җиңде. Кичә хоккейчылар Әлмәт бызында очрашты. Уен нәтиҗәсе алдагы сюжетта. 9 январь көнне Нефтяник үз бызында 2022 елның беренче уенын уздырды. Анда Әлмәт хоккейчылары Нефтекамск командасын 3-1 исәбе белән җиңде. Бу елның икенче уены Перимнең молот командасы белән уза. Уенның беренче периодында исәп ачылмады. Светлана Захарчук уенны карарга дип Самарадан ук килгән. Бер улы Нефтяникта, икенчесе Молотта уйный. Кем җиңсә дә, мин бәхетле ди әни кеше. У меня сегодня особенная игра. У меня играют оба сына. Минем өчен гади уен түгел. Иван Захарчук бер командада, Степан икенчесендә. 2 улым да уйнагач, мин нейтраль җан атучы. Поэтому я, как говорится, болельщик нейтральный. Я не знаю, за кого болеть. Җан атучылар уенчыларга караганда активрак. Тәнәфес вакытында рәхәтләнеп үз фикерләре белән бүлешәләр. Все хорошо, игра хорошая. Надеемся на выигрыш. Вообще игра прекрасная. Сегодня должна быть очень интересная игра. Уен шәп, бүген кызык уен булырга тиеш 7 көндәш, ләкин безнең малайлар да шәп. Безнең командадан җиңү көтәбез. Бәләкәйдән хоккей матчларын карыйм. Үзем дә Нефтяникта уйнадым. Гел җан атырга йөрим. С детства играл в этой команде.
и постоянно болею. Хорошая игра. Интересная очень. Интересная игра. Хорошие моменты были у нашей команды. Ну, хоккейға бірінші ел ғана жүрмейбіз. Олым білән уже нешінші ел жүрейбіз. Хоккей бізге аши, нефтяник молодцы. Ребята унилар, постоянно выходят в плей-офф. И призерларда унилар инде. Мен ойынға постоянно келем. Меңа бұл ойын бекте аши. Мен қазір 3-ші ел жүрем уже нефтяник үшін балет етірге. Уен икенче периодта да алкаларсыз озак дәвам итә. Талпынышлар күп булса да, нәтиҗә 0. Беренче төгәл алканы 30-нчы минутта Пермлы Игорь Зенчиков кертә. 2 минутка якын вакыт үтү белән кунаклар дүртә уйнап атаканы икенче гол белән тәмамлый. Уенның соңгы 20 минутында уңыш Молот командасы яклы була. Рафаэль Хакимов урынына хуҗалар капкасына Федор Каратаев баса. Моннан соң нефтяник яхшы атака оештыра. Владимир Пешеходов передачасы белән Данил Воеводин Пермлылар капкасына алка кертә. Ләкин бу гол Әлмәт командасы өчен бердән-бер була. 54-нче, 55-нче, 58-нче минутларда Пермнең Молот хоккей командасы исәпне 1-7-гә әйләндерә. Нефтяник сезон башыннан үз бузындагы иң зур җиңелүгә дучар булды. 13 гыйнвар көнне юбилейный бузында Нефтяник Ирсталь командасы белән очрашачак. Лина Хасан, Шнайдер Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Татнефть ачык акционерлык җәмгыяте ел сайын Татарстанның көньяк көнчыгышында урнашкан 16 төп спорт объектларына гына ярдәм итүгә дә 300 миллион сумнан артык акча бүлеп бирә. Компаниянең хоккей тартмалары, футбол кырлары һәм гади спорт мәйданчыкларының һәр ишек алдында гына оештыруын исәпкә алсак, аның Кама аръягында спорт үсешенә керткән өлешен атап үтелгән саннардан күпкә артып китүе аңлашыла. Барлык шартлар тудырылган вакытта балаларга аралашу шатлыгы бүләк итү, иҗади сәләтләрен ачу, үз-үзләренә ышаныч табарга ярдәм итү өчен яңа түгәрәкләр һәм секцияләр ачыла. Шундый бер юнәлешне безнең иҗат төркеме дә күреп кайтты. Бибойлар башкарган трюкларны карап, брейк-данс осталарын нәкъ менә шулай атыйлар, кай чагында аларга гравитация законы буйсынмаган кебек тоела. Здесь мы не только танцуем, здесь у нас есть элементы и акробатики. Монда без биеп кенә калмыйбыз. Биредә акробатика, бию, растяжка элементлары бар. Ягъни бездә бик зур спектр. Кемдер бию ала, кемнеңдер яхшы растяжка, аның бөтен стиле күбрәк йөзә торган хәрәкәтләре белән. Шулай ук көч элементлары бар. Именно с плывучими движениями, с переходами. Есть более силовые элементы. Брейк-данс балаларны физик һәм иҗади яктан үстерү өчен менә дигән ысул. Биредә спорт һәм био элементларының билгеле бер җыелмасын башкарырга кирәк. Если сложный элемент, надо потрудиться, настроиться, сделать, отработать. Если которые я уже умею, они мне легко даются. Но не все. Мансур Минкаев 7 ел элек брейкның ничек биюләрен күрә. Гашыйк була һәм үзе дә сизмәстән биргә килә. Чувствую музыку. То, что слушаю музыку и хочет танцевать. Вот то же самое, допустим, дома, если я где-нибудь хожу, у меня включена музыка, хочет танцевать. Михаил Прохоров раслаганча брейк-дансны аңларга кирәк. Башта ул аңа спортка караган сыман карый, ә вакыт узу белән аның фикере үзгәрә. Когда более-менее что-то начал понимать. Әзрәк үзем аңлый башлагач, мин брейкка спортка түгел, ә биюгә караган сыман карый башладым. Монда физик күнекмәләрне генә түгел, ә музыканы тыңларга, музыкага эләгергә һәм гомумән аны ишетергә кирәк. Вообще развиваться в плане слуха. 3 яшьлек малайның 2 елдан соң республика дәрәҗәсенә чыгуын һәм анда мактаулы призлы урыннар яулаган мисаллар да бар. Һәр биюченең үз тарихы һәм ул аңа меңнәрчә кешедән аерылырга ярдәм итә. Здесь нет строгих ограничений. Биредә катгый чикләүләр юк. Мин телим икән бию алам, әгәр теләсәм әйләнә алам, телим икән сальто ясыйм. Ягъни бу бию стилендә барысы да хуплана. Үзеңне ничек хис итәсең һәм үз биюеңне ничек күрсәтәсең. Слушай, как ты показываешь свой танец. Бу сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олия Байрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашларга кадәр.